Бүгіннен Татарстанда шеш тораш хәнәләрдә эшли башлады, тик оларда министрлар кабинеты карары нигезендә кертелгән таләпләрнең барысы да үтәлергә тиеш. Үтәлмәсә, Роспотребнадзорга хәбәр итә аласыз, клиентлар арасында араны гигиена кагыйдәләрен саклау бик кирәк. Ярчаллыда беренче эш көне ничек башланып киткәнен Илшат Аюпов күреп кайтты. Бу Чаллыдагы иң зур шеш тораш хәнәләрнең берсе яңалык ишек төбеннән үк башлана, анда язылып кына килеп була дип хәбәр ителгән һәм кергәннән соң үз-үзеңне тоту кагыйдәләре. Саклык чаралары ишектән керүгә үк иртән эшкә килгән хезмәткәрләрнең көне менә шулай башлана. Иртән мастерлар килгәчтен, кулларын обрабатывать, дезинфицировать итәләр һәм температураларын үлчиләр, маскаларын кияләр. Креслога утырыр алдыннан кулларны тагын бер кат эшкәртәбез. Bir de барлык таләпләр үтәлә. 10-15 креслолы салонда без 3 көнә кеше күрәбез, һәм алар барысы да алдан язылып килә. Салонның 3 атна эшләми торуы үзен сиздерә. Чәчләрен тәртипкә китергә теләүчеләр күп, эшсез торучылар юк. Ну, конечно же, плохо. Алар эшләмәгәндә бик начар иде, менә шундый шартларда булса да чәчне алдырырга кирәк бит. Килеп керүгә кулны жуалар, маскалар белән бөтенсендә эшлиләр. Потом, бүтән таләпләрне үтиләр инде. 15 минут сайын обработки ясыйбыз. Бер клиенттан соң 10 минут, 20 минут дезинфекцияда булырга тиеш инструментлар. Моңа кадәр битлектән чәч алдырган юк иде әле, тик куркынычсызлык беренче урында. Ярчаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы.